Татар дәүләт җыр һәм бию ансамбле солисты Фердинанд Гыймадиев иҗаты чын мәгънәсендә бәхетле иҗат. Биюдә ул тудырган образлар тормышчан һәм җанлы. Чөнки аның иҗатында аңа туктаусыз эзләнү, үз-үзенә таләпчәнлек хас. Эмоциональ, күпне белергә тырышучан Фердинанд биюнең характерын тиз үзләштереп ала. Бай техникага, югары музыкаль хәтергә ия булу аңа иң катлаулы әсәрләрне тиз һәм төгәл үзләштерергә мөмкинлек бирә. Солист буларак ансамбльдә эшләү дәверендә Фердинанд Гыймадиев иҗат иткән образларга хас уртак сыйфат бар. Ул югары башкару осталыгы, камил бию техникасы һәм иң мөһиме тамашачыларның күңеленә якын булырлык образлар иҗат итү. Ансамбльнең алтын фондына кергән Габдулла Тукайның Таз малай шигыре буенча куелган мәдрәсәдә булган хәл биюенең беренче көннән алып зур уңыш белән баруы һәм сәхнәдә төшмичә яшәвендә, әлбәттә, Фердинанд Гыймадиевның да өлеше зур дисәк ялгышмабыз. Дуслык, туй, колхозчы яшьләр биюе, сарман яшьләре һәм бик күп биюләрнең озын гомерле булуы да Фердинанд Гыймадиевның уңышы. Ул бер концертта гына да дистәләгән образлар иҗат итеп, бию хәрәкәтләре белән баетып, бию элементларын төрле бизәкләр өстәп тамашачыга бүләк итә. Мәсәлән, Татарстанның атказанган артисткасы Раилә Гарипова куйган шаян бию кызлар җыенында Фердинанд Гыймадиев егетләргә хас булган шаянлык, шуклык, тапкырлыкны үзенә бер осталык белән әйтеп бирә.